Сәлем. Достым, син җиләк яратасыңмы? Мин дә. Шулай булгач, без бүген синең белән бергә һәркем ярата торган җиләкне, җир җиләген ясарбыз. Син шатмы? Алайса миңа кулларыңны булгалы. Достым, бүген безгә ачык кызыл һәм ачык яшел төсле пластилин кирәк булачак. Бигрәк матуралар. Шулай бит. Нәрсә дисең, достым? Юк, мин пластик стек белән очлы таякчык турында онытмадым. Менә алар. Ярый, бар да әзер тизрәк башлыйк. Достым, син җир җиләгенең бик тәмле генә түгел, бик файдалы да икәнен белә идеңме? Бу җиләк С витаминына бик бай. Аның 100 граммында әлеге матдәнең тәүлек нормасының 98% була. Аны Австралия һәм кутуплардан кала җир шарының һәр төбәгендә үстерәләр. Әйдә, без дә бу җиләкне үстереп карыйк әле. Кызыл пластилиннан бер кисәк бүлеп алабыз да читкә куеп торабыз. Калган өлешеннән шар тәгәрәтәбез, аннары кулларыбыз белән кысабыз, бармакларыбыз белән аны йөрәккә әйләндерәбез. Җир җиләгебезнең бер башы очлы һәм түгәрәкләнгән, икенчесе киңрәк булырга тиеш. Бигрәк матур килеп чыга. Килеп чыккан детальне кагаз битенә ябыштырыгыз да кырыйларын тигезләп куегыз. Менә шулай. Шәп, икенче пластилин кисәгендә нәкъ шулай ясыйбыз. Ансы беренче җиләктән кечкенәрәк килеп чыкты. Тик шулай да бик тәмле күренә. Кулыбызга яшел пластилинны алыр вакыт җитте. Аның белән без бик күп эшләячәкбез. Чөнки бу җиләкнең аны кояш нурларыннан, яңгырлардан һәм җиләк ашарга яратучыларның күзләреннән яшереп торучы яфраклары булыр. Аның яфраклары бик күп. Башта берничә деталь әзерлик, 6 шарчык тәгәрәтәбез дә уң якка алып куеп торабыз. Кайдалы сезнең уң кулыгыз? Дөрес, афәрин. Хәзер шуларның һәрберсеннән яфраклар ясаячакбыз. Шарчыкларны бармакларыбыз белән узун, тар башлы кишергә әйләндерәбез. Аннары беренче җиләкнең өске ягына ябыштырабыз. Нәкъ шулай ук итеп, тагын 2 яфрак ясыйбыз. Афәрин. Син җир җиләген ничек ашарга яратасың? Аны ничек бар шулай? Кайнатма ясап та ашап була. Кайбер оста пешекчеләр бу җиләкне пешергәндә я кош теле, я балыкка кушып пешерәләр. Сырны да шуның белән ашыйлар. Хәтта кара бруч белән майда кыздыралар икән. Охо! Хәзер кичкенә җиләк өчен яфраклар ясарга кирәк. Шарчыклардан озын башлы кишерләр ясыйбыз. Шулай итеп, яфраклар үсеп чыгачак. Достым, башта нәрсә барлыкка килә? Җиләкме, әллә яфракмы? Яфраклар инде әлбәттә. Алар җир җиләге чәчәк атканнан соң да калалар. Син бу җиләк чәчәкләрен бал кортларының сиркәләндергәнен белә идеңме? Әйе, тәмле һәм матур җиләкләрнең барлыкка килүенең сәбәпчеләре нәкъ менә алар. Яфраклар әзер. Димәк, җир җиләкләренең сабакларын ясарга вакыт җитте. Дусларым, сез җитешәсезме? Афәрин, дускайларым. Инде хәзер янәдән яшел пластилин бүлеп алабыз да аны 2гә бүләбез. Шуларның берсен читкә куеп торабыз. Аннары буйчык тәгәрәтә башлыйбыз. Ул озын, тигез булырга тиеш. Ул бераз гына яшел суалчанга охшаган. Шулай бит? Сезнеке дә шулай чыгамы? Җир җиләге белән кешеләр генә түгел, төрле бөҗәкләр, хәтта суалчаннар да сыйланырга ярата. Әйе, чөнки ул бик тәмле җиләк. Килеп чыккан буйчыкның бер башын өске җиләккә беркетәбез, икенче башын кагаз битендә генә калдырабыз. Минем арттан кабатла, достым. Яшел пластилинны бүлеп алды, тагын бер буйчык яса, бер башын зур җиләккә ябыштыр, икенчесен беренче сабак белән тоташтыр. Менә булды. Афәрин. Тагын бер кисәк яшел пластилин калды. Һәм без аннан яфраклар ясарбыз. Хәзер шушы кисәкне 2гә бүл, берсе зуррак, икенчесе кечкенәрәк булсын. Зур кисәктән башла, шарчык тәгәрәт тә кысып аны ясый. Аннары тамчыга охшаган деталь яса. Мин җир җиләге турында әкият уйлап чыгардым. Борын заманда кызыл, баллы җир җиләге яшәгән. Аны кояш җылытып назлаган, яңгыр тамчылары гел шатландырып торганнар. Тик җир җиләге бер кем белән дә уйнамаган. Ул качышлы уйнарга бик яраткан. Берәр кемне күрүгә шундук яфрак артына кача торган булган. Аны һичкем таба алмаган. Менә шундый әкият.
Devamın bilesin kilse, zor yapraqni jilak soboqlar üstüne yapıştır. Kichkinaroq kesakdan shorchiqda garatda tomchiga aylandir. Onlarni yosit ham shitga qo'yib tur. Yetishasizmi? Mana shunday. Bek motor kelib chiqaymi? Chetga qo'ydik. Davom etamiz. Plastik stek bilan boshda yer jilagining yaproqlarini, onları soboqdagi yaproqqa siziqlar yasa. Jilagimizni bezovni davom et. Amin ol vaqtda senga akiyatimni söyleyeyim. Yer jilagi yaprog'i ortına qo'shib o'tirgan, hammani bir kimda topmag'ach, bek yomon sulagan. Tik kunlardan bir kunni zo'r kishi kelib, yaproqni oshib qaraganda, yer jilagini uzib olib, oshagan. Yo'q, bu ko'ngilsiz akiyat tugil do'stim. Әлеге җиләк аны берәр кем табып, үзеп ашасын өчен үсә дә бит инде. Менә шулай. Мин ул вакытта зур яфракка сызыклар ясап бетердем. Хәзер аның өстенә кичкенәрәген беркетәм. Һәм шул яфракка да сызыклар ясыйм. Бик матур килеп чыкты. Әйеме дустым? Җиләкләр безгә тагын нәрсә җитми икән соң? Әйе, дөрес. Аның орлыклары да булырга тиеш. Җир җиләге өслегендә нокталар күргәнең бармы синең? Шул нокталар орлыкларда инде. Алар арасында бу җиләк үрчи ала. Без нокталар ясамыйбыз, сызыклар сызабыз. Игътибарлы бул. Таякчыкның кырые белән бераз гына басып, менә шундый сызыклар калдыр. Минем арттан кабатла дустым. Шәп. Минем бу җиләкне бик ашыйсым килә. Тик ул пластилин, аны ашарга ярамый. Бу җиләкнең төрле төсләре була. Яшеле, сарысы, хәтта ак төслесе дә. Һәм ак җир җиләгенең тәме ананасны кына охшаган икән. Менә сиңа мә. Хәзер таякчыкның очлы башы белән сызыклар өстенә кечкенә генә тишектәр яса. Ура! Җир җиләге әзер. Ул бик матур. Рәхмәт дустым. Син чын санчы икәнсең. Шаян пластилинның чираттагы чыгарылышын карамый калма. Без синең белән тагын бик күп матур әйберләр ясарбыз. Әлегә мин сезнең белән саубуллашам. Хуш, дустым. Тиздән күрешербез.